Зәлия, яшелчә ашаган балалар авырмый. Әйе, анда бик күп витаминнар бар. Зәлия, беләсеңме, борышта С витамины бар. Адель, безне төшерә башлаганнар. Әйдә тизрәк исәнләшик. Сәлам! Дуслар, без бүген Зәлия белән бурыш утыртабыз. Менә шушы кечкенә ырлыклардан зур бурыш үсә. Әйдәгез, сез дә безгә кушылыгыз. Адель, әйдә ашап утырмыйбыз, эшлик. Киттек. Без туфракны әзерләп куйдык инде. Һәр үсемлекнең үз сере бар. Минем әни бурыш ашыкканны яратмый ди. Алай булгач, әкрен генә эшлибез. Юк инде, син мине дөрес аңламадың. Ул озак шыта. Ансын мин дә беләм. Шуңа күрә аны бүлтерергә кирәк. Әйе, без бүлтердек инде. Менә алар. Бу бурыштан беренче сыры. Икенче сыр. Тыңлагыз. Бурыш кузгатканны яратмый. Шуңа күрә без аларны айрым саутларга утыртабыз. Без туфракны әзерләп куйдык инде. Махсус саутлар алып килдек. Аннарысын сауты белән бакчага күчерәбез. Бурышны тирән утыртырга ярамый. Әйдә, Зәлия, тизрәк утырт инде. Ырлыкларны күмәргә кирәк. Хәзер су сибәргә кирәк инде. Бурышның да туган ягы Америка. Анда да Европага Христофор Колумб алып кайтканмы? Әйе, андан Россияга алып кайтканнар. Кызык, хәзер бурышның үчкәнен көтәбез инде. Бурышка күбрәк кояш нурлары кирәк. Ул җылыны бик ярата. Тәрәзә төбенә куябызмы? Әйе, әйдә киттек. Район бакчада витаминнар үстерәбез. Онытмагыз! Сау булыгыз!